Казаннан нибары 2 сәгатьлек юл һәм менә син табигатьнең иң матур почмакларының берсендә Кукмарада. Әле район үзәгенә кергәндә үк туристларны менә шушы Бакыр тау дип аталган чаңгы комплексы каршы ала. Ул Кукмараның нәкъ урман үзәгендә урнашкан, шуңа күрә һава монда искиткеч. Жаның теләгәнчә трассалар алар монда дүртәү. Бер атнадан кар да явачак, комплексны да ачып җибәрәләр. Монда тауга күтәргечләр эшләячәк, сноуборд, фристайл, тюбинг ташуы, муенча керү, арендага йорт алырга була. Бакыр тау иң популяр кышкы паркларның берсе һәм Татарстанда гына түгел. Әлбәттә, инде без бу мөмкинлектән файдаланмый калмады. Хәзер мин сезгә туристларның нәрсә хис итәчәген күрсәтәчәкмен. Шушы таудан ватрушкада шуып. Тек, утырабыз. Куркыта. Киттек! Ой! Без сезнең белән Кукмарабызның үзәк ёлкысы янында. Шәһәр тарихын белергә чын татар авылы мөхитенә чумарга, туристларга Комсомол мәйданы буйлап экскурсия әзерләгәннәр. Кукмарага 5 гыйнвар көнне килүчеләр исә Итекләр фестивалендә күрә алачак. Бөтен дөньяга дан казанган чарада күңелле уеннардан тыш итек модасын күрсәтү дә көтелә. Безнең данлыклы лимонад со вкусом детства, балачак тәме белән телләрдә тотып тора торган лимонадыбыз бар. Ә инде Кукмараның лейблы дип әйтгәндә безнең Брой бәлеше. Иң кызыклы экскурсияләрнең берсе әлбәттә Кукмара итеге кибетенә 100 еллык тарихы булган легендар комбинат белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек бу. Безнең Кукмара итекләрен безнең эшчеләребез үз куллары белән бик яратып басалар. Күз алдына китерәсезме? Киездән кроссовкалар, хәтта менә шушындый кепкалар да бар. Кукмара үзенең табалары белән дә билгеле, инде 90 ел завод хуҗабикәләрне сыйфатлы савыт сабалы иде. Туристлар безгә килеп, безнең заводка килеп, үз күзләре белән күрә алалар, ничек савыт саба әзерләнә, ничек ясала ул. Республиканың 1001 ләззәт программасы белән тулырак visittatarstan.com сайтында танышырга мөмкин. Кукмара районыннан Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.